Казахстанда да, Россияда да Азнакай халқы өзінің мыңы біле, жыры біле, қызметі біле, қонақчанлығы біле, ол дан тұтады. Шуның үшін бик зор рәхмәт әйтәсе килә. Без инде беренче ярышны үткәрмибез Азнакай җирлегендә. Иш китмәлек, шуның хәлле йылылык белән бөтен командалар, 20 районнан килгән командалар бөтенесе бик канәгать. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Марсель Зуфаровичка. Аның итәргече белән шулай үрләргә спорт ягыннан Азнакайның беренче урында икәнен республикада бөтен халык аны белеп тора инде. Шуның өчен Билбау көрәшүдә онытмаган өчен федерацияның башкарма директоры буларак бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Алланың рәхмәте өчен. Шындап та безнең Азнакай шәһәрендә, районыбызда бүген бик зур спорт бәйрәме. Ин беренче урыннарны ала торган көрәшчеләребез, яшьләр арасында көрәшчеләребез килгән төрле районнардан, һәм инде бүген Билбау көрәше буенча олы зур ярыш үткәрәбез. Бик зур рәхмәт үзебезнең федерация җитәкчесенә Марат Шахметовка, шундый безгә ышаныч белдергәннәр өчен. Табир Сабировичка бик зур рәхмәт. Шундый ярышларны үткәрәбез. Без инде беренче тапкыр гына үткәрмибез. Бу инде республика күләмендә менә 2 көн буе шундый олы зур ярышлар, 20 команда килгән. Иң яхшы көрәшчеләребез, яшьләр, монда инде дөнья чемпионнары да бар, Россия чемпионнары да бар, Татарстан чемпионнары да бар. Бу безнең киләчәк. Чемпионы Татарстана. Спасибо всем командам, гостям, тренерам большое спасибо за то, что воспитываете таких прекрасных ребят. Табир Сабирович, вам спасибо, Марат Гудовичу спасибо за доверие, что такого высокого уровня соревнований мы проводим в Азнакаево. У нас очень много турниров, очень много таких соревнований мы проводим. И в Республике Татарстан уже несколько лет занимаем первое место по постановке спорта. Это вот благодаря нашим спортсменам, благодаря нашим руководителям, наш район является лидером Республики Татарстан по спорту. Поэтому всех поздравляю, желаю удачи, успехов, пусть победит сильнейший. С праздником Байрамда! Ура! Әлкей, Бензелинск, Мыслив, Яршалы, Нурлат, Петряч, Тургай районы, Саба районы, Ютасы районы, Алексейский, Альметьевский, Аксубаевский, Актанышский район, Курбара и другие районы сегодня на нашем соревновании. Аплодисменты, дорогие друзья! Подальше аплодисменты, дорогие друзья, примите сладкий чак-чак нашего Азнакаевского муниципального района как символ гостеприимства Азнакаева. 2005-2007 yılda yigitler һәм кызлар арасында
прекрасный теплый зимний февральский день, уважаемые гости, спортсмены, уважаемые руководители и все те, кто